Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настагинуху ва настагфирух ва ну'мину бихи ва натаваккалу алейхи ва нa'удhu биллахи мин шурури анфусина мин сайyiати а'малина. Ман яһдихиллаһу фала мудилля лах ва ман юдлилху фала һадия лах. Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһу вахдаху ла шарика лах ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Дөреслектә бөтен мактаулар Аллаһ Тәгаләгә булса иде. Без аны мактыйбыз. Без аннан ярдәм сорыйбыз. Без аңар сыенабыз. Без инде аннан гафу сорыйбыз. Без аңар иман китердек. Без аңар тәвәккәл кылдык. Без сыгынабыз Аллаһ Тәгаләгә начар кешеләрдән, начар гамәлләрдән. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга бастыра, аны беркемне дә адаштыра алмый. Кемне Аллаһ Тәгалә адаштыра, аны беркемне дә туры юлга бастыра, бастыра алмый. Мин шәһадәт кыламын, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк, ул бер үзе генә, аның тиңдәше юк. Шулай ук мин шәһадәт кыламын, Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның колы һәм илчесе дип. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюхәлләзина аману тақуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Аллаһ Тәгалә әйтә, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз. Үлә күрмәгез, үлә күрегез факат мусульман хәлендә генә, ягъни Аллаһка буйсынган хәлендә генә. Я әйюһән насу тақу раббакум аллази халакакум мин нафси вахидах ва халака минха zawjaha ва батта минкум риджалан касира ва ниса ваттакуллаха аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаха кана алейкум ракиба. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله فقولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى صحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Бу дөньяда ни өчен кешеләр яши? Һәрбер кеше үзенә өч сорау бирергә тиеш. Һәм шушы өч сорауга җавап Коръән безгә бирә. Шундый сорау беренчесе мин кайдан килдем? Бу дөньяга ни өчен килдем? Һәм кайда барам үлгәннән соң инде? Коръәндә шушы өч сорауга җавап Аллаһ Тәгалә әйтә. Кайдан килдең дигәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезне ана карында барка китердем ди. Ни өчен безне бу дөньяга Аллаһ Тәгалә китерде? Миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә ди Аллаһ Тәгалә әйтә бер аяттә. Һәм кайда барабыз? Бу дөньяда без сынау үтә алсак, Аллаһ кушканнарын үтәсәк, Аллаһ Тәгалә тыйганнарын тыелсак, Аллаһ Тәгалә безгә вәгъдә итә кешене җомакка кертергә. Әгәр дә шушы имтихан үтә алмый икән, Аллаһка буйсынмый, Аллаһ кушканын үтәми икән, гөнаһка чумды икән, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә вәгъдә итә тамукны. Менә без бөтенебез телибез бәхетле булырга ике дөньяда да. Бөтенебез телибез бәхетле булырга. Мәсәлән, наркоман да тели үзе бәхетле булырга. Исерек лә тели бәхетле булырга. Ни өчен ул эчеп йөри? Чөнки ул бәхетле буласы килә. Бәхет ул шушы хәмердә тапкан инде. Ни өчен наркоман наркотик эчә? Чөнки бәхетне шунда күрә. Кемдер зинада күрә бәхетне, шуның өчен ул зина кылып йөри инде. Кемдер акчада күрә, кем башка һәм башка һәм башка җирдә күрә инде. Аллаһ Тәгалә дә тели безне безнең бәхетле булуын. Әмма кеше Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен искә аламы? Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен тормышта на самом деле ашырамы? Тормышта яшиме Аллаһ кушкан буенча или юкмы? Аллаһ Тәгалә безгә үзенең китабын җибәрде, инструкция. Мәсәлән, сатып алабыз телевизорны, аның бар инструкциясе. Сатып алабыз машинаны, аның бар инструкциясе. Ни өчен ул безгә язганнар дөрес кулланыр өчен инде. Аллаһ Тәгалә дә безне барака китерде, безгә дә үзенең инструкциясен җибәрде, ул үзенең китабын инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы китапны укы, шушы китап буенча яшә. Ике дөньяда да бәхетле булырсың, ди. Аны нишләптер кеше шушы Коръәнне укыйсы да килми, аны үтисе дә килми. И тели бәхетне каядыр икенче җирдә эзләргә инде. Икенче җирдә. Акчада буламы, һәм башка, һәм башка җирдә буламы? Нәкъ и шунда ул нык каты хаталана. Чөнки безнең баракка китерүче Аллаһ ул безгә белә нәрсә кирәк, нәрсә кирәк түгел. Ул безнең хуҗа. Ул безнең баракка китерүче. Менә ничек машинаны ясаучы, мәсәлән, конструктор дип әйтәбез. Машинага нәрсә кирәк, нәрсә кирәк түгел белә, ул бит инде язган инструкциясен. Аллаһ Тәгалә дә безне баракка китергән, ул безгә белә, нәрсә кирәк безгә, нәрсә кирәк түгел. Ә кеше аны читкә куеп, үземчә яшим дип, бәхетле булам дип, бәхетсез була. Ике дөньяда да бәхетсез, бәхетсез була. О. И кеше ни өчен бәхетле түгел? Чөнки беренчесе галимнар әйтәләр, бәхетне анамый нәрсәдә ул. Беренчедән. Икенчесе, юлны дөрес сайламый, бәхет юлын инде. Һәм галимнар әйттеләр, кешеләр беренче урынга куялар, бәхетне кая эзли кеше? Байлыкта дип әйтәләр. Да, байлык ул кирәк, ул нәрсәдер бар, что-то ул дип килә, но ул бөтен нәрсә түгел. Акча кирәк ул, но акчага табынырга кирәкми. Акча ул безнең кесәдә булырга тиеш, безнең йөрәгебезгә керергә тиеш түгел. Кем дә кем байлык өчен яши икән, тормышның ахырында үзенә нәтиҗә ясаячак. Баланы мин үстердем, бала бозылды. Байлык өчен минем бөтен сәламәтлек бетте. Гомер буе байлык өчен тырышкан. Менә күптән түгел интернетта бер хәзрәт вагаз сөйли. Ул әйтә, аңа шундый кыйсса сөйләделәр ди, Европада ди. То есть Европадамы, кайда шул ил, илләрдә буламы, бер кеше яшәгән икән. Үзенә максат куйган яхшы вилла салырга. Чтобы картлыкта уже яхшы йортта яшәргә дип инде. И киткән как чит илгә акча эшләргә. 40 ел шулай эшләп йөргән, 40 ел буе акчаны җибәреп торган үзенең җәмәгатенә. Анда йорт салынды, 40 ел үткәч, самолетта утыргач, өйгә кайтканда, шунда моңар сердечный приступ бар килә ди. Үлә шунда самолетта. Үзенең йортына да кермичә кала. Ярар, моны алып кайталар. Моны бит инде күмәргә кирәк. Хатыны инде рөхсәт сорый хәзрәттән, әйдә инде хоть бер генә көн йоклап йокласын инде шушы үзенең салган йортында ди. Ну ярар, аңа рөхсәт бирделәр инде. Мәеткә шушы йорт кирәк түгел. Ул уже мәет, аңа уже тегендә кабергә керергә кирәк. Менә гомер буе шушы байлык өчен тырышты, и шунда яши алмады. Ә бөтен тормышы үтте. Бөтен тормышы үтте. Без байлык артына чабабыз. Әмма кешенең бит инде многофункция, күп функцияләр күп кешенең. Байлык кына түгел. Байлык кирәк, но аңар гыйбадәт кылырга кирәк түгел. Кешенең бар әле сәламәтлеге. То есть байлык, то есть йорт та кирәк, но сәламәтлек кая куела аны? Сәламәтлек булмаса. Аның бар балалары, балалар тәрбиясез кала. Әгәр дә гомер буе акча артыннан чабып, баласы тәрбиясез кала. Аннары теге бала карый үзенә суицид ясый. Или карый тегендә эчүгә бирелә, или тәмәкегә бирелә. Бала тәрбиясез кала, потому что кеше гомер буе бер акча артына чапты, бала бала калды, сәламәтлеге бетте шуның белән, гаиләсе таркалды. Ни сәбәпле? Чөнки кеше много многофункциональный, ул бер э, э, байлык кына түгел моның. Ә рухы кая аның менә рух? Безнең бит әле рух бар, безнең бар бит әле җан. Җанга бит ризык кирәк. Җан ризык эзли, аңар намаз кирәк, аңар ураза кирәк. Әгәр дә ул намазны бирмәсә, уразаны бирмәсә, ул хәмердән эзли башлый аны. Ул наркотиктан эзли башлый аны һәм башка да. Намаз юк моның. Икенче тормышка күчәргә бар, күчәргә кирәк. Разве бу бәхет? Юк, бу бәхет түгел. Үлем кешене уята. Кеше э, исереклектән уяна. Андары галимнар әйттеләр, икенче урынга ди кешеләр куялар максат итеп знаменитость. Машһурлык дип әйтәбез. Кай вакытта ди бер хәзрәт әйтә, балаларны тәрбияләр шулай. Сәхнә, погоны, и аның теге кабинка керә торган табличкада аның исеме, фамилия булсын. Спортта беренче урын булсын һәм башка. Да, бу әйберләр тоелмый. Ну, погона да кирәк. Ну, иде, анда ишектә табличка булса да бик яхшы. Но ул беренче урында максат булырга тиеш түгел. Ул максат түгел безнең тормышыбызның. Һәм галимнар әйтәләр, өченче урында куялар ди кешеләр ди. рәхәтлек өчен яшәү. Жить ради удовольствия. То есть бер клубтан икенче клубка йөрү, Эмиратка бару, Египетка бару, Турциягә бару, шулай дип ял итү. Безнең динебез моңа каршы килми. Пожалуйста, Турциягә дә бар, Эмиратка да бар, Египетка бар. Но ул безнең максат түгел тормышның. Ул беренче урында булырга тиеш түгел. Галимнар, галимнар әйтәләр, менә шушы өч авыру бар ди кешеләрдә, халыкта ди. Өч авыру, өч чир. Беренчесе урынга куялар байлык, аннары знаменитость, өченче урынга куялар жить ради удовольствия дим инде. Но бер хәзрәт әйтмешли шундый закон бар Аллаһ Тәгаләнең. Хәтта сиңа бөтен байлык бирелсә дөньяның ди. И син шушы байлыкның рәхәтен тоясың шул хәтле генә, күпме сиңа аны Аллаһ ача. Да, синең коттеджың бар, машинаң бар, но күңел рәхәтлеге юк. Бала бозылган, хатыны әллә кая гулять итеп йөри. Монда эштә проблема, төрле монда проблема, өйгә кайтасы килми. И шуның белән суицид барлыкка килә башлый. Үз-үзенә кул сала башлый. Статистика күрсәтә, бай дәүләтләрдә кул салу күбрәк икән. Ә нәрсә җитми аларга? Бөтенесе бар, но кул салулар күбрәк. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Мәсәләкум кәмәсәлләзи истауқада нара, фәләммә адаат ма хауляху, захаба Аллаһу бинурихим ва таракахум фи зулуматин ла юбсирун." Әл-Бакара сүрәсе 17 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Аллаһ Тәгалә әйтә, аларга шундый мисал китерде. Кеше дие ут учак якты ди. Учактан яктылык чыкты ди. И шушы яктылыкны Аллаһ Тәгалә алды ди. И кеше күрми башлады ди, караңгылыкта йөри ди. Ягъни менә шушы мисал Аллаһ Тәгалә әзрәк китерми. Мәсәлән, кеше кибет сала икән. Теге күп дип зур кибет сала. Менә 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 хәзер менә хәзер салам салам, менә хәзер бәхеткә ирешәм дип, раз кибетне салып куя. Моның прибыле килә башлый. И раз Аллаһ Тәгалә шушы нурны алды йөрәктән. Кибете бар, ә рәхәтлеге сизми. Чөнки Аллаһ Тәгалә аннан нур алды, чөнки ул максатны куйды байлыкны, ә Аллаһ Тәгаләне түгел. Бәхет Аллаһның кулында, бәхет синең теге акча кулында түгел. Андары галимнар әйтәләр, чыннан да чын бәхет ул дие, Аллаһны белүдә ди. Менә Аллаһ Тәгаләне белсәң, Аллаһ Тәгаләне белеп, аңар гыйбадәт кыла башласаң, гыйлем ала башласаң, бәхет шунда дип әйтәләр галимнәр инде. Но бу бәхет бик тонкий әйбер. Әгәр дә син гыйбадәтне ташлый башлыйдың, башладың икән, мәчеткә йөрми башладың икән, шушы бәхетне кеше сизми башлый, шайтан икенче яктан күрсәтә. Шайтан күрсәтә базарны, шайтан күрсәтә акчаны, шайтан күрсәтә эшне, и кеше бәхетне шунда таба башлый, и Аллаһны оныта. И шуның белән ул бәхетсезлеккә төшә. Инде Аллаһ Субхану Тәгалә инде безгә ике дөньяның да бәхетен бирсен. Инде чыннан да чын бәхет ул Аллаһның кулында. Аллаһ Тәгалә кемгә тели шуны бирә. Әгәр дә без Аллаһ Тәгалә каршысына борылсак, Аллаһ кушканнарын үти башласак, намазга бассак, ураза тота башласак, менә чын бәхет шунда була икән. Субханакалла бихамдик, әшһәдү ә ла илаһа илля анта, әстәгъфирука ва атубу иләйк, вассамигу дуа. Инна Аллаха ва малаикату юсаллуна аля набийи. Я әйюхәлләзина аману саллю алейхи ва саллиму таслима. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад بعدد من صلى وصوم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واغفرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم. Вашкуруху язидкум, вастагфируху ягфир лакум. Ва ли зикри Аллахи табарак ва тааля а'ла ва аввала ва азза ва джалла ва азам ва таму ва акбар. Ва саллаллаху аля набийна Мухаммадин ва аля сахби аджмаин ва акимис салах.